Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва бәрәкәтүһ, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Аллаһы Тәгалә адәм баласын, кешене барлыкка китергән вакытта фәрештәләргә шулай диде. Бисмиллаһир рахманир рахим. Инни җагилун фил арды халифә. Мин җир йөзендә үземнең хәлифәмне булдырырга телим. Хәлиф дигән сүз ул урынбасар яки кемнедер алыштыручы, я булмаса кемнеңдер исеменнән идарә итүче кеше дип тәрҗемә ителә. Шушы аятькә игътибар итсәк, Аллаһы Тәгалә безне, ягъни кешеләрне җир йөзенә Аның исеменнән идарә итәргә дип җибәрде. Менә шушы аятьтә без үзебезгә ике мөһим әйбер күрәбез. Беренчесе, без Аллаһ Тәгалә исеменнән идарә итеп, Ул кушканча яшибез. Икенчесе, без шушы җир йөзенә китерелдек. Аллаһы Тәгалә безгә шушы җир йөзен торырга урын итеп бирде. Шушы җир йөзендәге ризыклар, һавалар безгә килешсен өчен Аллаһы Тәгалә безне шушы җир туфрагыннан яратты, барлыкка китерде. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, адәм баласы кайда гына туса да, нинди генә җирдә яшәсә дә, шушы җиргә берегә. Шушы җиргә ияләшә, шушы җирне ярата башлый һәм шушы җирдән аерыласы килмичә шунда яши. Моның сәбәпләре бик күп. Күргәнебезчә, шушы Коръәни Кәрим аятеннән без шушы җирдән яратылганлыктан, әлбәттә, шушы яраткан җиребезне, яшәгән җиребезне яратабыз һәм дә ки шуңа бәйле булабыз. Шул ук вакытта, мөхтәрәм кардәшләр, үз җирләрен, үз ватаннарын яратмаган кешеләр дә бар. Мәсәлән, кайбер кешеләргә бик җиңел торган җиреннән күченеп китәргә, туган нигезне югалтырга, я булмаса, шушы үзенең яшәгән ватанында кешелеккә хезмәт итмичә, киресенчә зыян китерергә. Ләкин, мөхтәрәм кардәшләр, безнең ислам диненә, ислам тәгълиматына мондый караш туры килеп бетми. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм Мәккә шәһәрендә 13 ел буе үзенең пәйгамбәрлек эшен алып барды. Һәм ул аны тагын да алып барыр иде, әгәр дә шушы Мәккә шәһәрендәге яшәгән кешеләр аны үтерергә, аны куырга карар кылмасалар. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм шушы Мәккә шәһәреннән киткән вакытта, И шушы шәһәрем, ди, и Мәккә, ди, әгәр дә мине синнән кумасалар, мин синдә мәңге калыр идем, беркая да китмәс идем, ди. Мөхтәрәм кардәшләр, күргәнебезчә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм дә үзенең туган җирен, үзенең яшәгән җирен бик яраткан. Гәрчә ул анда ятимлек кичерсә дә, ачлык кичерсә дә һәм үзенең ватандашлары тарафыннан дошманлык кичерсә дә. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең үзенең шәһәренә, үзенең иленә карата мөнәсәбәт икенче төрле була. Ул аңа карата дошманлык килсә дә, шушы шәһәрне, шушы кешеләрне үзгәртергә тырыша, аларга һәрвакыт яхшылык кыла. Һәм инде күп тә үтми, сигез елдан шушы Мәккә шәһәренә ул кире әйләнеп кайта. Шушы шәһәргә җиңүче булып керә. Ләкин кергәннән соң да анда яшәгән халык сорый, Син хәзер безне нишләтерсең? ди. Без сине куып чыгардык, үтерергә теләдек. Ә син безне хәзер нишләтерсең? дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Элек кылган сезнең эшләрегезне Аллаһ Тәгалә кичерде, минем сезгә ачуым юк, ди. Менә шушы сүзләреннән соң халык аны тагын да күбрәк, тагын да катырак ярата башлый. Мөхтәрәм кардәшләр, менә без дә үзебезнең Ватаныбызга шундый мөнәсәбәттә булырга тиеш түгел микән? Булдыра алган кадәр файда китереп, яхшылык эшләп, кешеләргә, халыкка хезмәт итәргә без тиеш түгел микән? Әлбәттә, каядыр яхшырактыр бәлки. Әлбәттә, яхшырак җиргә күчеп китү бик рәхәт, әзергә барып утырасың, бөтенесе җайлы, бөтенесе әйбәт. Бәлки шуңа күрә хәзер күп кенә халыклар да каядыр Америкага я булмаса Европага омтылалар. Әмма үзең яшәгән җирдә нәрсә кала, кем кала? Татар халкы да шушы үзенең җире яуланып алганнан соң массакүләм беркая да күчеп китмәде бит. Казан шәһәренә 40 километр, 40 чакрым якынлыкта урнашырга ярамаса да, Ләкин ул шушы 40 чакрымнан соң урнашты. Үз җирен, үзенең җир-суын ташлап китмәде. Ул гына түгел, шунда яши торып, үзенең динен, телен, милләтен саклый алды. Һәм ул гына түгел, берникадәр вакыттан соң сүзен әйтер дәрәҗәгә җитте. Мәчетләр төзеп, шәһәр думасына кереп, хәтта ки Мәскәүгә я булмаса инде шушы Казанга губернаторга кадәр йогынты ясый башлады татар халкы. Әгәр дә алар күчеп киткән булсалар, шушы җирлектә татар халкы калмаса, татар милләте калмаса, дин калмаса, яхшырак булыр идеме? Әлбәттә, юк. Менә шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, шушы үз җиреңне яратып, үзеңнең халкыңны яратып, үзеңнең милләтеңне яратып, аңа хезмәт итеп, аны үстерү, аны якты киләчәккә алып бару, әлбәттә, хәерлерәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Әгәр дә кеше әйтә икән, берәр халык һәлак булды дип, ул үзе һәлак булыр, ди. Ягъни бервакытта да халыкны яки илне бу ил бетәчәк, бу халык бетәчәк, моның киләчәге юк дип әйтмәгез, ди. Ул кеше үзе һәлак булыр, чөнки ул һәлакәтне юрый, ди. Шуңа күрә дә инде үзең яшәгән дәвердә, үзең кешегә яхшылык кылган дәвердә һәрвакыт синең илеңнең дә, милләтеңнең дә, телеңнең дә киләчәге була. Вәссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.